Ассаляму алейкум, мухтарам милләттәшләребез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Төрле җирләрдә гомер итүче милләттәшләребез, ана телебезне, гореф-гадәтләребезне, татар йөзен саклап калу өчен бик күп эш башкаралар. Әлбәттә, бу хакта без сезгә һәр даим җиткереп торабыз. Студияда мин Инсаф Абдулла, бүгенге тапшыруыбызда. Шәхесләр сәхифәсендә танылган режиссер Рауил Тумашев. Ашуланмады безгә. Бер аталарша аңлатты, укытты, дәресләр бирде безгә. Ана бөек исем. 8-нче тапкыр Габдулла Тукай исемендәге халыкара шигырь укучылар бәйгесе әнә шул исем белән узды. Фотонны да сиңа тиңләгәннәр, бөекләрдән бөек, син, ана! Шагыйр Ыркаил Зайдулла яңа җыентыгын укучыларга тәкъдим итте. Карашым сынды тарлыкта, күрмәгәнемне күрдем. Тәңрем, бу җәһәләттә ник шиксел акыл бирдем. Ижауда яшәүче Илдар һәм Лилия Уәлиевлар балалар тәрбияләүдә үрнәк татар гаиләсе. Татарча сөйләшү безнең өчен төп мәсьәлә инде. Уфада «Татар кызы 2018» конкурсына йомгак ясалды. Без репетицияләрдә утырып, шундый олы, шундый әйбәт кешеләр белән шөгырьләнергә үзе зур бәхет ул. Хөрмәтле тамашачылар, милләтебезнең горурлыгы, таянычы булган шәхесләребез турында сөйләүебезне дәвам итәбез. Шуларның берсе күренекле режиссер, мөгалим, Татарстан Республикасының атказанган сәнгатьчелеклесе Рауил Тумашев. Бу көннәрдә аның тууына 95 ел тулды. Рауил Тумашев – талантлы, зыялы, нәселіні дәвам етуші. Режиссерлар нәселін. Әтесі Рахим Тумашев та театр режиссері болған. Әнесі Кәшифе Тумашева ісі бірінші татар хатын-қыз режиссері боларақ тарихқа кіріп қалды. Рауил Тумашев 1923 елының 21 апрелində Қазақстанның Жидіпулат шәһәрендә туа. Мәктәптән соң элеккеге Луначарский исемендәге югары уку йортын, хәзерге ГИТИСны тәмамлый. 11 ел Камал театрында һәм 22 ел Тинчурин театры режиссеры булып эшләй. Ателла, Казан зилгесе, Яш йөрәкләр, Шәмсе Камар, Хуҗа Насретдин һәм башкалар барысы да Рауил Тумашев җитәкчелегендә куелган спектакльләр. Мин яратам Шәмсе Камар спектаклен. Әлбәттә Шәмсе Камарның образы һәм Шәмсе Камар спектакле үзе Исмагыйлов постановкасында, Академия театрында көрдем мин. Һәм шуннан соң Ширияз абы Сарымсаков эшләвендә көрдем. Ну, үзеңнең балаң үзеңә ягымлырак була инде. Шулай бит. Безнең спектакльдә алардан ким түгел иде. Бик әйбәт иде. Рауил ага, ул бик укымышлы, бик синтеклеп сөйли торган һәм һәрбер сүзенә мәгънә кертеп сөйли торган кеше иде. Мин Рауил ага белән бер спектакль чыгардым. Ул да булса Сандугачлар килгән безгә. Ул чын ата кебек үзенең артистларына, балаларына эндәшкән кебек эндәшәй. Гаҗәп игътибарлы үрнәк булган әтиләрен балалары аеруча сагына. Бик күп вакыт безгә бирәләр иде алар әти белән әни. Без бергә чаңгыга чыгадырык, бергә урманга гөмбә җыярга барадырык. Алар бергә чистартып аны әзерлидер әни төнне буе. Шулай менә бергә-бергә үстерделәр алар безне. Эшләре күп булуга карамастан алар безнең белән күп вакыт үткәрергә тырыштылар, таптылар вакытны. Әйе, Рауил әфәнде Хәмдиләре ханымны бик күпләр хәтерли, сагыналар. Менә әти белән әни алар һаман бергә иде. Менә шул үрнәк булды безнең өчен. Алар аерылмадылар бу кашамда. Уже әти эшләми башлагач, әни белән барыбер әнине эшкә озатып йөридер ул.
И она, бүтін университет сотрудниклары аны біләләр еді, мен алар икау ерелер парлап. Әне кеткәш, оны әті бір үзі қалғаш ұшылдай нетті. Алар аны сезілдер шындық. Мен ол аны қалдырын. Мен ашу, біздің ғайлі әшін өрінәк болып тұра. Ер қамқатын бірге болырға тиш, балалар аларыны көрге тиш, алалар үшін өрінәк болырға тиш. Абыйым Равил, кішкінеден бик ашық езді, кішіні сүйешен болды. Мені жылғатлы яратайды, 20-ші ғасыр, Равил Тумашев, өзі исен болса, нәқ шулай өзі турында язар еді деп ойлап, мен яздым аның исімінен. 20-ші ғасыр тықымыннан бидбіз. Мен ол шул қадар, әйті бітіргісіз, яқын хәмсейікті, көңілімнен шықмас, ерегіме сенген ғасыр ұнытылмас. Ашық езі білән мені қоршы алды, бешігіме изгітләклерін салды. Оңғыш деген түтәлдерін бүләк етті, тұршылығым үшін юлларыма септі. Рауль Тумашев данлықлы мұғалімді, өзінде болған бар білімні ол болашақ артистлар көңіліне салырға тырыша. Күп йыллар театр училищесында һәм мәдәният һәм сәнгать институтында укытты. Без Рауляви белән 23 ел эшләгәнбез икән. Бик күп бирде ул безгә, менә артистларны күтәрде, зурлады, исемне булдылар. Ул һәр кем өчен үрнәк шәхес булып яшәде. Бу турыда кат-кат кабатладылар. Легендар режиссер Рауль Тумашев матур гомер юлын узып 92 яшендә вафат булды. Әгәр исән булса, аңа 95 яш тулган булыр иде. Ләйсен Вайфына, Татарлар, Казан. Апрель Тукай айы. Халкыбызның бийек улына багышланган конкурс бәйгеләренең дә шушы айга туры килүе очраклы түгел әлбәттә. Габдулла Тукай исемендәге шигырь укучылар халыкара бәйгесе быел ана бийек исем дип аталды. 3 көн дәвамында үткәрелгән конкурста Татарстан, Россия төбәкләреннән генә түгел, Кытай, Төркия, Үзбәкстан һәм Таҗикстан илләреннән дә катнашучылар булды. Оештыручылар барлыгы 350-дән артык ариза кабул иткән. Бәйгенең финалы Марсель Сәлимҗанов исемендәге актерлар йортында узды. Роза Диятуллина дәвам итәр. Габдулла Тукай исемендәге халыкара шигырь сөйләүчеләр конкурсы быел 8-нче тапкыр үткәрелде. Конкурсны гамәлгә куючылар Татарстан мәдәният министрлыгы, Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы, Татарстан театр эшлеклеләре берлеге, Федераль татар милли мәдәни мөхтәрияте. Еллар узган, гасыр алмашына, әйләнә дә куя дөньялар. Үзгәрмиләр ләкин тиш кайчанда. Яшәү яме, Быелгы конкурсны әниләргә багышладык. Чөнки әниләребез безнең чыннан да иң газиз кешеләр. Һәр бер кеше иҗатында дип әйтәгәндә әниләргә мөрәҗәгать итә. Һәм балаларның менә конкурска килгән балаларда да бу чагылды. Һәм без аларга бик рәхмәтлебез. Шунысы сөендерә. Ана телендә шигырь сөйләүчеләр елдан ел арта. Аларга Россия төбәкләре генә түгел, чит илдә яшәүчеләр дә кушыла. Җиңүчеләрне сайлаганда әлбәттә авырга туры килде. Елдан ел конкурска килүче балаларның уку сәләтләре дип әйтик үсә. Һәм инде безгә 4-нче, 5-нче тапкыр килгән балалар да бар. Менә без елдан ел күрәбез аларның үсешен. Намын сыбик куандыра. Алар урын алмадык дип үпкәләп 2-нче елга килмичә калмыйлар. Бу конкурста 4-нче ел катнашабыз. И 1-нче кабат кына җиңдек. Бәйгедә катнашучыларны Татарстан Республикасының танылган шәхесләре бәяләде. Мәртәбәле хөкемдарлар алдында чыгыш ясау җиңелләрдән түгел билгеле, әмма яш буын сынатмады. Күңелем тула. Күп кичкенә беренче сыйныфта укыган балалар шундый оста, шундый минем татар телен моңын аңлап укыйлар. Менә шундый күңелем тулып, хәтта менә күзләремнән яш чыга. Бөтен дөньяга сибелеп гомер итүче милләттәшләребез кайда гына яшәсәләр дә туган телен, әдәбиятын, халкыбызның бөек шәхесләрен онытмый, дип ассызлыклый бәйгене оештыручылар. Катнашучылар да моны кабат-кабат дәлилли. Бу дөньяны яшәртәләр, аналар! Бу дөньяны яшәртәләр, аналар! Кешелекнең тарихында аналар бөек эшләр, бөек эзләр салалар!
Бик тукайлы қызымнардың да туым білен мен үшін көңілден ғұрланам, хам өзімні бік бәқітті деп саным. Мен де кішкенеден үк республика көлем бүтін Россия қолық ара конкурсларында қотнашы бұлғырат есімнерін олдым. Мен бұл конкурс бік-бік үші. Мен мұнда әлікігі тусларымны көрдім, яңа туслар білен таныштым. Мен бік рәхмәтлімін өзімнің әнейіме, хам әтейіме, хам ұқтышларыма. Ғабдулла Туғай есіміндегі Халық ара шиғыр сөйлеушілер конкурсы милли мирасыбызны соқлау, татар тілі хәм әдәбиятын пропагандалау, заманша милли шиғриятны үстеру хәм яш буынны халқыбызның милли үрнәкләрендә тәрбиәләү мақсаты белән үткәрелә. Киләчәктә дә мақсатларына ирешеп яшәргә насыйп булсын. Роза Дятулина, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачылар, сез халқыбыз тормышына багышланган татарлар тапшыруын карыйсыз. Алдагы минутларда. Шағыр Ырқайыл Зайдулла яңа жиынтығын оқушыларға тәкдим етті. Қарашым сынды тарлықта, көрмегенімді көрдім. Тәңірім, бұл жәхәләтті нік шіксіл ақыл берді. Ижауда яшаушы Илдар һәм Лилия Уәлиевлар, балалар тәрбиәләүдә үрнәк татар ғаиләсе. Татар сөйләшу біздің үшін төп мәсьәлә инде. Уфада «Татар қызы 2018» конкурсына йымғақ ясалды. Біз репетицияларда отырып, шындай олы, шындай әйбәт кішілер білән шығырләнерге өзі зур бәхет ол. Қазанның милли мәдәни үзәгендә шағир Ырқайыл Зайдулланың «Янды сию шатырлары» деген лирик шиғырләр жиынтығы нәшір ителу оңайынан әдәби музыкаль кеше айыштырылды. Шағирләр, жыршылар, Камал, Тинчурин, Кариев, Әкият, Чаллы, Минзелә театр артистлары шығыш ясаған спектакльләрдән үзекләр қойылған шарада біздің түшіру түркімі дә эшләде. Авторның яңа китабы кишәсенә килгән тамашашыны Чуарстаннан Мишәр ансамбле каршы алды. Бу гаҗәп тә түгел. Аның туған җирләреннән бер сәлам булды ул. Әйе, Чуарстанның Комсомол районы Шишкан авылында укытучы гаиләсендә туған. Мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан университетының татар теле һәм әдәбияты бүлегенә укырга кергән кеше бит Ырқайыл Рафаил улы. Ырқайылым минем. Матурым. 18 яшеннән Казанга чыгарып җибәрдем мине укырга дип. Мына хәзер аның китабы чыккан дигәстән килерлек дәрәҗәм дә юк килдем инде мына. Ырқайыл авыл малай ул. Авылда эшләп үскән ул. Аны сорарга да юк инде. Авыл җирендә кем торган шул гына белә. Вот. Аллаһ тәгаләнең биргән кыдрәте белән ул мына монда килеп җитте. Университетның соңғы курсларында оқ Ырқайыл Зайдулла Татарстан яшьләре белән хезмәттәшлек итә. Аның беренче иҗат тәҗрибәләре, шигырьләре республика матбугатында 1977 елдан ук күренә башлый. 1989 елда Идел журналы ачылгач, ул шул журналның бүлек мөхәррире хезмәтендә. Юллар уралар бугазга, юалар җирдән гөрем, тәңрем, шуның өченме син миңа гомер бирдең? Аның прозабысын, прозасы бар хикәяләре, бар затлы менә шу повестька тең, бәянгә тең әсәрләре. Аннан соң инде ул менә драматургия жанрында да бит инде үзен ныклы драматург буларак дәлилләп күрсәтте. Һәм әлбәттә аның инде публицистикасы турында әйтеп тә тормыйм инде, публицистикасы да көчле. Менә бу инде бүгенге китап инде ул аның әлбәттә иҗатының төп бер тармагы, бер канаты аның шигърият. Әйтер сүзе һәр вакыт бар, һәр вакыт булды һәм аның булачак дип уйлыйм мин. Димәк, әдип бар, язучы бар, шагыйр бар, шәхес бар. Бик тә ярата мин аның шүрәлесе, Синдика дигән хикәяләре. Менә бүгенге көндә әле аның бик инде иҗат итә торган бик парлак чагы. Мин Ырқайыл дустыма яңадан яңа уңышлар телим. Инде белгәнебезчә, Кариев театрында артист спектакле, Минзәлә театрының Иблис спектакле аның шигъри тәҗимәсендә, Чаллы театрының Зифа Кадырова әсәре буенча куелган спектакльнең инсценировка авторы, Камал театрында Үлеп яратты спектакленең авторы Ырқайыл Зайдулла. Кичәдә әлеге әсәрләрнең үзекләре күрсәтелде, тик күпләр фикеренчә, аны тамашачы шагыйрь буларак таный, ярата. Шагыйрь өчен, язучы өчен, үзенең укучысы белән очрашу, үзенең укучысында
шигирлернинг реакциясын көрүү, күзүнө карау, бири-бирибиздин күзүнө карау, бул албетте шагыр үчүн зор окуя. Мен ишенем энди, менин окуучуларым үчүн да бул бир окуя болор деп. Мына элеги китеп эсе аларны тагын бир кат залга жийди. 20га жакын китеп чыккандыр, лекин мына ар вакыт мендер бир толкунланып жүрөм, колоң аласың өзүңдүн эсериңде, чөнки син жаныңны бөлүп бергенсиң мына ушу кагаз битлерине. Бу китеп мен айрата жакын ул мына жинаккына, лекин мында менин эшикте жазган күмөн күмүр жолунда жазган лирик шигирлер тупланды. Албетте иң мөхими халкыбыздын жазмышы турунда уйлануу, тилибиз жазмышы турунда бырчылып уйланулар да шигирлер ревишинде китапка албетте кирмече кала алмады. Тукай айткенше чечирип турган чаткылар чыкмаска да мүмкүн, инде сүйүү чатыры янырга да мүмкүн, лекин эле янып бүтмөгөн бул анын яктысы менимче яракларга көрүнө. Дөрес, ижат шахысны яндырып, дулкынландырып, сүйіп, шабақлап яшатырға тиеш. Шунсыз мүмкін де түгіл, ижат бит ол. Жәмшілер ол, мәдәністәгіше, суппай қымыр білен түрене. Ләйсәне Сыдыры Динова, Рәйлі Әлиуллина, Татарлар, Қазан. Милләт язмышы ғайләдән башлана дейсәк, ялғыш болмас мұғайын. Балаларыны милли рухта тәрбиелегендә генә халқыбыз сакланып кала. Біз андай көркем татар ғайләләре хақында сөйләргә күрсәтергә тырышабыз. Ижада яшаучы Илдар һәм Лилия Валиевлар ике бала тәрбияли. Ғайләдә туған тел беренче урында тора диялар. Моны үз мисалларында исбатлыйлар. Валиевлар турында киләсе сюжетта. Әнием, нәнәсе, әбием була минем. Әби генә түгел әле, ул бит минем дәнием. Тәмле ашлар пешерә, матур гөлләр үстерә. И безнең нурул, бар бездән нурул. 6 яшьлек Амелия Валиевларның улы кызы. Туган телендә иркен аралаша, барысы да әти-әнисенең тырышлыгы. Татар сөйләшү безнең өчен төп мәсьәлә инде. Безгә менә өйрәттеләр белә кидән үк татар сүзләрен онытмаска, әбиләр инде әтәнәләр татар сөйләшегез. Анда кочерга китсегез, анда орус теле белән яшәсезме, англича сөйләшәсезме, анда ничә сөйләшәсез, но безгә кайткач, например, авылга кайткач инде без алар белән татарча сөйләшәбез. Баланы туган телгә өйрәтүнең авырлыгы юк ди, яшә тияни. Амелия белән уллары Руслан өчен татар телендә махсус балалар китабы кайтарттырганнар. Күп вакытын бакчада уздырган сабыйлары татар телен өйдә өйрәнергә тиеш ди, гаилә башлыгы Илдар. Идеда мына шулай кайткач, ишан кайткачсын. Татарча сөйләшәбез, татарча әкиятләр сөйләйбез, китаплар укыйбыз без әйме кызым. Вәлиевләр туганнары, дуслары арасында үрнәк гаилә. 8 ел бергә гомер итәләр алар. Шын милли гаиләләргә хас күренеш, ират туендыручы, хатын-кыз мәхәббәт ушагын саклаучы. Безнең идея гомумән исем белән эндәшү юк, без җаным дип эндәшәбез бер-беребезгә, җанымка дибез. Кызбыз менә әни, әти, әбиләргә әбекей дибез, без әби димибез, әбекей, әнкей, бабкай дип эндәшәдек. Лилия Шин Хуҗабикә, аш-су остасы, якыннарын һәрвакыт милли ризыклар белән сыйлый. Ижауда шәк-шәк пешерүче осталарның берсе. Бу сәләт әбисеннән күчкән. Әбекей мине менә иратты бәлешләр пешерергә, чәй бәлешләре, алма бәлеше, җимеш бәлешләре, ит бәлеше дә пешерәм. Шәк-шәк менә бездә Әгерҗе районында пешерәләр шәк-шәкне, орешки дип әйтәләр инде, зур тыш белән пешерәләр. Ә минем әнкәйнең сеңлесе Чистай районында тора, Сложила Шантала авылында. Аларга менә күптән түгел кунакка бардык 8 мартта. Ул мине өйрәтте уак шәк-шәк пешерергә. Яш гаилә спорт белән дә шөгыльләнә, хәйрия акцияләрендә катнаша. Бала барлык яктан да камил шәхес булып үсүн өчен телен дә, динен дә белергә, яшәгән шәһәрен, илен яратырга тиеш дип саный Галиевләр гаиләсе. Удмуртиядән Назир Нығманов, Татарлар тапшыруы. Татар кызы 2018 конкурсының Башкортстанда оештырылган өлешенә Уфада йомгак ясалды. 15 ел элек Нәүрез гүзәле исемендә башланган гүзәллек конкурсы соңгы 5 елда татар кызы атамасы белән үтә. Быелгы зур бәйрәмгә үрелгән финал сынавында республиканың 12 кызы җиңүче тажы өчен көрәште. Аларның котларга Казаннан бөтен дөнья татар конгрессы вәкилләре дә килде.
Уфа Нур Татар Дәүләт театрыннан үз хәбәрчеләребез әзерләгән репортажны карыйк. Финалға узған 12 қыз соңғы 10 күн дәвамында Уфа Нур Татар театрында хореографлар, артистлар қорамағында нықлы әзірлік өте, бейірге, матур етіп ерге үйренулері де пайдаға. Хәр бір конкурсының этабы меңа өзімнің сәләтлеріні ошырға ярдәм етті. Шылайық татар халқының тарихына, ғұрыф ғадетлеріне, аның бой мәдениетіне ғұрырлық хисін оятты. Нур театрында қоршы алып, тұрушы ішшілер бар, барсыда яқшылап ұйыштырылған. Оша уяғыда, іші уяғыда, оларыны қора уяғыда, әлбетті, барсыда ойланылған. Танылған композитор, музыкант Афарим Аксюрин білен ісе туташылар жырмонға сәләтлерін шумарта. Береде қызлар тауышларын күйлеу, дүріс үйтіп тыналу дәрісілеріне үйрі. Міне нихайет әзірлік күннәрі орта қола. Финал тамашасы өтуші Уфа Нур Татар театрына туташыларының әтиянилері де, жанатарлары да келген. Зәлия Ақунова татар гүзәлләре бәйгеләрен ұйыштыруыны 90-шы еллардан бирле җитәкли. Ул чакта бу конкурс Нәүриз гүзәле исемендә үтә иде. Бу чарада безнең 15 ел буена, 14 ел буена булып чыга инде җиңеп чыккан бар гран-прилар, колфаклары, хәсидәләре белән киләләр. Тарих, матурлык, гореф-гадәт, туган тел, тышкы һәм күңел матурлыгы нурланып, сирпеп торсын иде бу чарадан. Конкурста катнашучыларны кутларга Казаннан да кунаклар килген. Без махсус бүләк алып килдек бүген. Иң яхшы татарча сөйләшүче кызларга Татар конгрессы исеменнән без планшет яисә башка кыйммәтле бүләк һәм диплом тапшырабыз. Татар гүзәле шу бәйгесенең 15 ел һәм үзебез дә сизәбез шул бәйрәмнең сыйфаты да. Һәм дә аның кызыксыны да бик катып үсә. Һәм кешеләргә карата үзебез дә карыйбыз. Күп кешеләр катнаша, күп ярдәм күрсәтәләр, һәм дә безнең өчен ул зур шатлык. Конкурсантларга бәйәне абруйлы жюри бирә. Алар арасында Башкортстанның һәм Татарстанның күренекле шәхесләре. Быелгы конкурсның матур үзенчәлекләренең берсе бергә узган елларда җиңүче тажин яулаган Нәүриз гүзәлләре дә чакырылды. Хөрмәтле кунак сыйфатында аларны тагын да бер тапкыр сәхнәдә күрү мөмкинлеге тудырылды. Өлкән гүзәлләр яшь кызларга үз фатихаларын да бирә. Быелгы конкурста катнашучы кызларга минем теләкләр шул: үзләрен сәхнәдә кую тотсыннар, бөтен сәләтләрен күрсәтсеннәр һәм аларга барсына да уңышлар телим. Гүзәлләр сәхнәгә чыгарга соңгы әзерлекләр алып бара. Күңел илаһи бер бәйрәм, гүзәллек тантанасы көтүп алгысына. Бу бәйгегә килдем мин колледждан, Кушнаренко районыннан, күп һөнәрле уку йортыннан. 10 көн буе безне биергә, җырларга, матур итеп сөйләргә өйрәттеләр. Кешеләрнең сәләте төрле яктан була бит инде. Кайбер сәләтләр гаиләдә үсә, кайберләре мәктәптә. Ә менә минем өчен инде бу конкурста минем кайбер яктан әзрәк кенә эшләнеп бетерелмәгән сәләтләремне зурайтырга, күбәйтергә ярдәм итте. Конкурсның соңгы аккорды искиткеч матур бәйрәмгә үрелә. Театрлаштырылган тамашада туташлар һәммә сәләтләрен күрсәтә. Җанатарларның теләктәшлеге бәйгечләргә өстәмә дәрт бирә. Туташлар зирәклектә, тапкырлыкта да көч сынаша. Тарихыбызга, ғұрып-ғадәтләргә кагылышлы сорауларга җаваплар бирә. Жюри әгъзалары бүгенге сынауда катнашкан кызларның чыгышларын карап беткәннән соң, фикер алышу, йоңбаклар чыгару бүлмәсенә юнәлә. Ташкы кыяфәткә иң беренче карыйсың, ә менә сүз сөйли башласа, аның теленә карыйсың, аның тембрын тыңлыйсың, нинди им тавышы, тавыш бит тембр бит ул үзе кешене тасвирли. Татар кызы 2018 конкурсына бай мәдәни программада әзерләнгән. Танылган җырчыларның күчтәнәчләре бәйрәм рухын арттыра. Ул арада жюри әгъзалары да залга үтә. Дулкынландыргыч мизгелләр 12 туташ сәхнә түрендә. Иң тәүдә төрле номинацияларда җиңүчеләр бүләкләнә. Ә инде гран-прины Балташ районы кызы 11-нче сыйныф укучысы Чулпан Кашанова яулый. Затлы калпакка, җиңүче тажына һәм Европага сәяхәт юлламасына лаек ул. Ә иң мөһиме, Казанда узачак татар кызы халыкара конкурсында катнашу мөмкинлеге.
Минем дулканнарым әлдә үземне ибәрмәй. Мин бик шатмын, мин бик шат, мин үземнең әниләремне бик рәхмәтлемен. Берничә ай буе әзерлек алып барылган гүзәллек тантанасының сираттагысы тәмам. Аның алдагысына исә бүгеннән үк башка гүзәлләр әзерләнә башлар. Фәнис Фәтхи, Татарлар, Уфа. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачылар. Чын горурлык кешегә көч бирә, үлемгә дә каршы торырлык. Бер йодрык булып авырлыкларга бирешмичә яшик. Сау булыгыз.